Assalamu alaikum muhterem milletteşlerimiz. Halkımız kaydağına yaşasa da tuğan tilimizni, gırıf gadetlerimizni saklap kalı için şaktı işler başkara. Alar bilen biz sizinle de tanıştırıp durabız. Siz Tatarlar tapşırığın qarıysız bugünkü çıkarılışta. Jir anın ko'ngil halati. Şahıslar sahifasida Zilxabira Saxabatdinova. Вторник репетиция, пятница репетиция. Мен аңғарға уже ойлап тұрам, анда готовить етем. Мен әгер де бір қайда бармасам, нечік ятырға керек мында. Башкорт дәүләт педагогия университетының татар теле кафедрасына 30 ел. Үзебезне шәхес кебек үстерергә монда бик күп мөмкинчелекләр бар. Төмәндә татар теле укытучыларын тәбрикләделәр. Тел аша biz аларга әйләнә тирәнем, үзебезнең горыф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне өйрәтә дә алабыз. Удмуртияның Байсар авылында карга боткасы. Бик казак, карга боткасы, казак, ойнабыз, җырлыйбыз. Күптән түгел ул балкыш конкурсында гран-при алган. Җыр аның күңел халаты. Ышанырлык та түгел. Зилхабира Сахабетдиновага тиздән 91 яшь тула. Ул һаман аяк өстендә концертларга әзерләнә. Ә бит бала чагы бик авыр елларга туры килгән. Җиңү көнен якынайтуда аның да өлеше зур. Шәхесләр сәхифәсендә Зилхабира Сахабетдинова турында сөйләрбез. Менә монда минем күлмәкләрем. Бу күлмәгемне миңа 90 яшьлеккә тектеләр. Залесныйдагы Тимер Зирякович директор. Алар миңа 90 яшьлегемә Аллаһ хөрмәт итеп тектеләр. Ә менә бу бахыт күлмәгем. Моны 16-нчы заводтан, безнең Урицкидан тегеп бирделәр миңа. Зилхабира Сахабетдинова безгә күлмәкләрен күрсәтә. Һәр концертка яңа кием кия ул. Хатын-кыз матур булырга тиеш ди. Тик мондый тормышны булдырганчы, әле күп тир түгәргә, газаплар күрергә туры килә аңа. Илгә зур афәт килә. Бөек Ватан сугышы башланганда Зилхабира Сахабетдиновага 10 яшь. Әтисе улы яшьтә булса да фронтка алалар. Йортта 5 бала. Әнисе дары заводында көн-төн хезмәт куя, абыйсы да эшли башлый. Ә өйдәге балалар Зилхабира карамагында. Фирәзә, Нурания, Гауһария тупына калды. Мин укырга да кирәк барырга. Ипигә дә җигергә кирәк, иртәгә карточкага ипигә алырга дип әйтеп, сәгать 5-тә торып, магазинга җигерәм ипигә дип, аннан кайтып балаларны карыйм. В общем, аларны сөйләп бетермим минем менә шушы әйтеп, бик авырлык белән тордык. Киергә эскә пальто юк, аякка кияргә итекләр юк, тишек итекләр белән җирдем. Шулай да туктам әйтәм, әз булса да семьяга җиңелрәк булыр дип әйтеп, әни мине эшкә урнаштырды, нидә, больницада, Второй советский больницага кирдем инде, дарулар ләшеп җиргә. Ул вакытта бик каты балерия булды. Бөтен кешедә бик каты. Мин ләшеп җирдем хины. Бизгәк белән үзе дә күп мәртәбә авырый. Халыкка дару өләшеп йөргәндә йорт адресларын белмичә әллә ничә адашканын сөйли. Ә бит әле ул чакта аягында да юк. Буран кытырган вакытларда булган. Ә җәй көннәрендә совхозларга китәләр. Анда инде ашлыклар килтә бәйләргә, анда бәйләргә җирдек инде. Бәйлидер инде беркем бәрәсә белмәй, истебездә дә юк, ни кулыбызда да юк. Сарайга китереп ырытканнар салам. Шул салам өстендә җыклыйдыр. Балалар бөтенебездә ничә бала, шулай үзебез барган инде. Шул салам өстендә җыклыйдыр. Бер кисәл ашыйдык шушы берник көне буена бүтән бернәрсә дә юк. Шунда ятып җыклыйдыр. Җанкисәгә менә шушылай итеп эшләп нитеп арып кайтадыр инде өйгә менә. Шунысы сөенечле, Зилхабира Сахабетдинованың әтисе сугыштан кайту бәхетенә ирешә. Бу көнне кыз түгел хәтерли. Иртәнге 4тә кемдер ишекнең келәсенә кагылган. Сикереп тордык, бөтенебез бергә инде. Ди кайтты. Ул андагы шатлык, андагы сөенеш, андагы не инде. Хәзер теге сычакыра әтине кунакка, бу сычакыра әтине кунакка. Хәзер бер хатын тоже бик исемен оныттым мин аны хәзер. Ул чакырайды, Бәдретдин абый, әйдә дип бер чакырды, 2 чакырды. Кирмәсем әйтәм, әти янда аның ире юк, мен әйтәм, минем әтине ала ул. Карале. Әтине көннәшәми дә, әтине алып калмасын дип. Сугыш беткәч, Зилхабира Сахабетдинова заводка урнаша. Эшләп үскән кеше, анда да җир җимертеп хезмәт итә. 540-нчы завод, 543 заводта эшләгән вакытта, анда мин шлифовщица булып эшләдем. Менә кулларым шунда кәкрәйеп калды минем. Нитеп
ручкалар эшлидерик, шушы оконный ручкалар, дверный ручкалар шлифовать дедерик. Езгене түгел 120-150%-ка үти берген нормаларны Стахановка деп мені газетка яздылар. Кызыл Татарстан деген газетка яздылар. Әти укыган инде, әти яшырып куйган, менә кызым сен диткән дип. Ошын бик тырышып эшләдек, семьябыз бик әйбәт булды. Әтием, әнием бик тәртипле, бик әйбәт кешеләр булдылар. Бер кайчан безнең өйдә әти белән әнинең менә тавышланганы булмады. Бер кайчан. Ничек шундый кеше булганнар алар икесе бергә. Үзе дә шундый тату гаилә тудыра ул. Ире ирек белән алар кичкенәдән бергә уйнап үскәннәр. Аннан китте ул армияга. Военкоматка килдек тә инде, анда бит инде яшьләр, бөтенләй без торабыз. И ул мине шунда бүтән кеше алдында, иптәшем шунда первый раз мине кеше алдында үпте, малай җаным, армияга киткән, түгел машинага утырырга кирәк, кычкырдылар инде, хәзер садиться дип шунда. Мин аптырап калдым. Аннан соң хәдиялаша башладык инде. Гел матур открытлар җибәрәдер. Ире 16-нчы заводның цех башлыгы, партком секретаре кебек җаваплы вазифаларда эшли. Ә бит ирнең һәр уңышы артында хатын-кыз тора диләр. Ә семьяны полностью үзем алып бардым. Кибиткә дә чаптым, ашарада пешердем, өйдә дә карадым, балаларда караган үзем бер үзем улаларны вообще берсе дә ансын белмәде ул. Мебельләрне ап кайтадыр өйгә үзем нитеп, ул бит эштә потому что акча бар, почему бармаска? Менә шушлай үзем алып бардым тормышны. Аңа условия мәсәк ул бит алай зур була алмый, укып бетерә алмый. Эшләмәй, а как же? Условия нужно создавать. 30 ел тату яшәп калалар, 2 кыз үстергәннәр. Хәзер инде Зөлхәбирә Сәхәбетдинованың 4 оныгы, 11 онык баласы бар. Үз вакытында милицияда авыр хылыклы балалар белән дә эшләгән ул. Берничә мәдәният сараенда мөдир булып та хезмәт итә һәм үзен белгәннән бирле җырлый. Җәйнең матурасы таңнарында, җанга рәхәт идел ярларында, чык җемелди миләш яфрагында, елмаяган гөлләр болында. Хәтеренә уелып калган, кичкенә вакытында аларга кунакка музыкант абыйсы килеп йөргән. Ул скрипкада уйный, Зөлхәбирә Сәхәбетдинованың әти-әнисе җырлый. Җырга мәхәббәт шул вакыттан. Тамашачы алдына беренче тапкыр заводта эшләгәндә чыга. Хәзер инде 60 ел сәхнәдә. Ничек сәхнәсе мине яшәргә киш. Менә хәзер ул да репетицияларга барам дип, мин әле уйлап торам. Әйтәм, ага, вторник репетиция. Пятница репетиция, мин аңарга уже уйлап торам, анда готовить итәм. Мин әгәр дә бер кайда бармасам, ничек ятырга кирәк монда? Ярый әле хәзер җәй көне бакча бар. Җәй көне бакча бар. Кыш көне эшләргә кирәк. Сәхнәсез мин үземне күз алдына китерә алмыйм. Понимаете, менә ул миңа энергия бирә. Мин кешегә чыгып тамашачы алдында җырласам, үзем аларга матур җыр бүләк итсәм, алар миңа үзләре кара каршы энергия бирәләр миңа. Миңа рәхәт була торырга, мин рәхәтләнеп кайтам. Аның репертуарында Нәҗип Җиһанов, Рөстәм Яхин, Мансур Музафаров, Әнвәр Бакиров, Салих Сайдашев җырлары. Заманында танылган Әзәлия Худин аны үзе белән чыгыш ясарга чакыра. Җырчы Таһир Якупов та үзе белән гастрольләргә дәшә. Тик ул гаиләсен калдырып еракка чыгып китмәскә карар кыла. Хәзер дә сәхнәдән төшми ул. Ел сайын Балкыш конкурсында урыннар ала. Инде Мәскәүдә, Волгоградта һәм башка шәһәрләрдә дә чыгыш ясаганнар. Күптән түгел шул бәйгедә гран-при иясе дә булган. Ул безнең бик тынгысыз. Үзе таксида чакыра, үзе бакчага да җигреп китә. И сама копает. Там и ночует сама, все делает сама. Она куда надо, спокойно собирается и едет. То есть ни от кого не зависит. По характеру такая очень заботливая, очень нежная, то есть очень любящая была всегда. Но в то же время и строгая. 91 яшендә дә шулай саклануын кешеләрне яратуында күрә. Һәр кемгә яхшы мөгамәләдә ул. Күңеле якта аның. Бу көннәрдә Зөлхәбирә Сәхәбетдинова кабат концертка әзерләнә. Тормышны яратуы яшьләргә үрнәк. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Уфада Башкорт дәүләт педагогия университетының татар кафедрасына 30 ел тулу уңайыннан төрле чаралар узды. Юбилей кысаларында татар филологиясына багышланган Бөтен Россия фәнни-гамәли конференция оештырылды. Анда әлеге уку йортын төрле елларда тамамлаучы һәм бүген белем алучы студентлар, галимнәр, шагыйрьләр, журналистлар, иҗтимагый оешма вәкилләре катнашты. Кунаклар арасында Татарстанның халык шагыйре Рәдиф Хаташ һәм күренекле галим профессор Ким Миңнуллин да бар иде. 30 ел дәвамында татар белгечләрен әзерләгән кафедрада кунакта хәбәрчебез Миләүшә Латыйпова булып кайтты.
Nurlu Kazan sizge tağında, küç yeri tağında nur istep tutsun üzerinde. Бөтен Русия фәнни-гамәли конференцияның пленар утырышында галимнәр, студентлар, журналистлар һәм иҗтимагый оешма вәкилләре татар филологиясының уңышлары һәм проблемалары турында сөйләште. Казан кунаклары чыгышларында ике төбәк галимнәренең уртак хезмәте әһәмиятен ассызыклап үтте. Туган телне саклау, туган телдә белем бирү, мәктәпләрдәге туган телләргә сәгать саннары проблемалары һәм башкасы ул инде елдан-ел безгә яңа проблемалар куя. Biz indi birgelep hal etkendegine, birgelep izlengendegine çıgı yolların, kamilleştiriu yolların, şul vakittagına biz birgelep netijege kile alabız. Şuralarda Tatar kafedraсын төрле елларда тәмамлаучылар катнашты. Олар рәтендә Казанның 180нче күп профильле полилингваль гимназиясе директоры Илдар Саяхов. Милләттәшебез балалар белән эшләүдә заманча ысуллар куллануны үстен күрә. 2019 елдан гимназияның җиһаз җайланмаларын кулланып, кино мәктәп эшли башлый. Илдар Саяхов сөйләвенчә, кызыклы проектлар үстендә уйланулар студент елларынан ук башлана. Заманына күрә һәр вакыт нинди дә булса кызыклы шөгыльләр, проектлар белән шөгыльләнеп килдек без. Мәсәлән, мин үзем монда ассистент булып эшли башлагач, студентлар белән эшли башлагач, татарча КВН заманасы иде ул вакытта, үзебезнең менә кафедрада татарча КВН төркеме оештырып, шуның чыгышларын башлап, институт кысаларында дип әйтгәндә, кафедралар арасында, факультетлар арасында шундый бәйрәмнәр оештыра башлаган идек. 30 ел дәвамында татар кафедрасы йөзләгән укытучы әзерли. Бүген аларның шактые Башкортстанның төрле районнарында татар теле укыта. Араларында ел укытучысы бәйгеләрендә җиңү яулаганнары да әз түгел. Беренче килеп кергәчтән сылҗылап җибәрдем. Шуннан безнең шушындый ук бик матур күркәм очрашу булды студентлар белән. Анда сөйләгән чагымда кадерен белегез студент чакларын, студентлар дип шулай ук җылап җибәрдем. Барча укытучыларыбызга да зур итеп рәхмәтемне әйтәм. Ondan sonra Almira Aftahım'la ayırıp aytasım kele Lutfullah Ayfuluş'un. Hazır mərhum buldu indi ol, mənə bir yılı bula. Turmuş yolumda onlar en mühim rol oynayan kişiler. Hem de indi Nuriye Osmanovna, Firuze Zakiryanovna, Florida Abdulhayevnaların koysun sonrasında onlar borsa da iskitki şakşılar. Үзләреннән өлкәнрәк коллегаларының чыгышларын бүгенге студентлар тында алмый йотлыгып тыңлый. Укучылар өчен, студентлар өчен бик күп мөмкинлекләр ачыла. Без укудан тыш җәмгыять эшчелегендә дә менә концертлар куябыз, шуннан үзебезне шәхес кебек үстерергә монда бик күп мөмкинчелекләр бар. Татар бүлеген юкка сайламадым, чөнки мин билеге чактан башлап татар телен яраттым, үземнең милләтемне. Юбилярларны күркәм бәйрәм белән котларга мәртәбәле кунаклар да килгән. Бик күп күркәм кешеләр күрдем, күркәм эшләр турында ишеттем, аның шаһиде булдым. Һәм чынлап та безнең халык бик талантлы, бик билимгә сусаган икән дигән уйга килдем. БДПУның филология факультеты татар кафедрасы юбилее концерт сәхнәсендә дәвам итте. Биредә котлаулар, бүләкләүләр һәм әлбәттә рәхмәт сүзләре яңгырады. Ул кафедра аркылы күп кенә остазлар әзерләнде. Алар Башкортстан мәктәпләрендә татар теле, татар әдәбияты укыталар. Күп баланы алар илне яратырга, телне яратырга, үз милләтен яратырга теләр. Шуның өчен бөтен кешегә кушылып, аларны тагын шул зур бәйрәм белән котлап, исәнлек теләп калам. Бәйрәм концертында популяр артистлар белән бергә шулай ук БДПУ студентлары һәм Уфа шәһәренең татар гимназиялары укучылары чыгыш ясады. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Миләүшә Латыйпова, татарлар. Бер-беребезнең эшен күрәбез, алардан сорашабыз. Монда безнең элемтәләр оеша бер-бер оешмалар арасында. Конгрессның эше бик зур. Әһәмияте татар дөньясында бик зур. Минем уемча, конгресссыз татар оешмалары эшли алмаячак. Hürmetli тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә.
Төмәндә татар теле укытучыларын тәбрикләделәр. Тел аша без аларга әйләнә тирәнем, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне өйрәтә дә алабыз. Удмуртияның Байсар авылында Карга боткасы. Бик кызык, кага боткасы кызык. Уйнабыз, җырлыйбыз. Уку елы ахырында Бөтен дөнья татар конгрессы вәкиллеге татар теле укытучыларына рәхмәтләрен җиткерде. Укытучылар үзләре дә әйтерсең бүген татар теле фәннең язмышын кабатлый. Татар теле фән буларак бердәм имтиханнар күләгәсендә кала. Татар иҗтимагый оешмалары педагогларның укытучы дигән югары исемен кайтарырга булганнар. Тулырак төмәндәге видео язмада. Лейсен вокал-инструменталь ансамбле Төмән өлкәсе татар теле һәм әдәбияты укытучыларын сәламли. Кырынкүл авылындагы этно-мәдәни компонентлы мәктәптә Бөтен дөнья татар конгрессының төбәктәге вәкиллеге мөгаллимнәрне тантаналы чарага җыйды. Иң дәрәҗәле урыннарда ана телен саклаучылар. Сәхнәдә аларның хезмәт нәтиҗәләре. Төмән укучыларының Бөтен Россия һәм халыкара олимпиадаларында, конкурсларда уңышлары шактый. Шулай да Бөтен дөнья татар конгрессының Төмән өлкәсендәге рәисе Ринат Насыров татар теле укытучыларының тоткан дәрәҗәләре югалып баруына борчыла. Чынлап та менә бу үзгәрешләр бүгенгә кирәк. Без күрәбез, укытучының дәрәҗәсе бүген бик түбән. Бүгенгә ни өчен? Анда авылда эшмәкәрләр юк. Шуңа күрә алар аркылы ярдәм көтеп булмый. Укытучы бюджет мәктәбенә бәйләнгән. Анда аларның дәресләре дә кимрәк. Шуңа күрә без шуны үзгәртер турында шундый эшләрне эшләргә тырышабыз бүгенгә. Мәгарифтәге оптимальләштерүдән соң Төмән өлкәсендәге күп кенә мәктәпләр этно-мәдәни компонентын югалтты. Ана теле сәгатьләре кимеде. Хезмәт хакы җитәрлек булсын өчен укытучылар башка фәннәр укытырга мәҗбүр. Бөтен дөнья татар конгрессы Төмәндәге иҗтимагый оешмалар ярдәмендә вәзгыятьне үзгәртергә карар кыла. Әйтик, Кырынкүл авылы мәктәбе этно-мәдәни компонент булуы зур өстенлек икәнлегенә уңышлы мисал. Бала саны күбәйде, 1000-нән артык бала хәзерге көндә укый. Яртысы урыс халык, яртысы татарча. Татарларга да, урысларга да группалар ачылды. Татар үз туган телләрен өйрәнәләр. Урыслар урыс телен өйрәнәләр, татарлар татар телен өйрәнәләр. Бай материаль техник база, заманча шартлар һәм иҗат өчен урын. Төмән өлкәсенең күп кенә мәктәпләре өчен бу әлегә хыял гына. Укытучыларның бер мәсьәләдә фикере уртак. Бары тик гаилә белән бергәләп эшләгәндә генә аларның хезмәте нәтиҗәле булачак. Хәзерге көндә мин әйтәсе килә, баланыкы теле мәктәптә генә формироваться итмәй ул. Гаиләдә дә нитә. Гаиләнең әни, әтисе татарча сөйләшмәсә, хәзерге көндә бала мәктәпкә килсә, ул урыс бала шигеле килә. Урыс бала шигеле килгәндә укытучыга авырак тоела. Укытучыга яңадан сөйләргә кирәк. Нинди сүз, инде словарный запасны күбәйтергә, баланы татарча сөйләшергә өйрәтергә кирәк. Бу матур школда татар теленә укыталар. Безнең гаиләсендә без татарча сөйләшәбез балалар белән. Шуның өчен без шул мәктәпкә кирдек балалар белән. Мин бик яратам татар телене. Әни өйдә сөйләшәләр татар телдә. Мин җырлыйм татар телдә. Бәхетле һәм горур ата-ана фотокамераларга төшерә. Һәр чыгыш артында 15 укытучы хезмәте. Бөтен дөнья татар конгрессының төбәктәге вәкиллеге аларның һәрберсен бүләкләде. За заслуги в развитии этнокультурного образования Тюменской области. Бу вакытта да татар теле әдәбияты укытучылары алар үз урынын алып тора татар мәктәпләрендә. Һәм башка белемнәрне өйрәнүдә дә татар теленең файдасы бик күп. Чөнки тел аша без аларга әйләнә тирәне, мөхитне өйрәнүне, шулай ук үзебезнең традицияләребезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне, мәдәниятебезне өйрәтә дә алабыз. Мөгаллимнәр ел саен татар теле һәм әдәбияты буенча Бөтен Россия халыкара олимпиадалары җиңүчеләре һәм призерларын әзерли. Традиция шундый. Төмән делегациясе иң күп санлылардан. 2022 елда төбәкнең данын 14 укучы яклады. Аларның уңышы укытучылар өчен иң яхшы бүләк. Эльвира Хөснетдинова, София Хайруллина, Татарлар, Төмән.
Удмуртияның Кияс районы Байсар авылында район күләмендә карга боткасы бәйрәме үтте. Ул ел сайын май айында язгы чәчүләр башланган вакытта уздырыла. Бу көнне авыл халкы җирдән муллык, күктән яңгыр, яхшы уңыш тели. Борынгы еланы Байсарда ныклап саклыйлар. Тулырак алдагы сюжетта. Байсар Удмуртиядәге татар авылларының берсе. Хуҗалыклар саны елдан ел кимесә дә, гореф-гадәтләр сакланган. Балаларга да алдан әйтеп торасы юк. Бәйрәм көнне чиләк савыт тотып, иртәдән үк авыл буенча йөри башлыйлар. Балалар. Ничек килдегез? Әйбәт кенәме? Хәзер мин сезгә йомыркалар бирәм, ярмалар бирәм. Венера Хайбуллина үзе дә кайчандыр карга боткасын уздыруда яратып катнашкан. Хәзер дә бәйрәмнән читтә калмый. Тик иң беренче балаларны сөендерергә ашыга. Бик күңелле уза. Шәһәрләрдән кайталар. Кунаклар кайталар бик күп. Менә безнең инде ул иртән балалар җыелалар, бик күп балалар без. Алар ярмалар җыялар. Һәрбер өйгә кереп җыябыз, җыялар. Шуннан китәләр кырга, анда пешерүчеләр инде безнең пешерәләр боткаларны. Карга боткасы авылда 40 елдан артык уздырыла. Элек бәйрәмне абыстай Әминә апа оештыра иде дип искә ала авылдашлар. Хәзер җаваплылыкны клуб хезмәткәрләре үз өстенә алган. Балалар күбие, укучылар 24-шәр. Хәзер безнең балада мәктәп балалары 5 кенә бала калдылар. Шуңа да карамастан, без быел балалар белән чыгып, ул ботканы авыл буенча йөреп җыйдык. Аллага шөкер. Быел бездә кунакта Камбарка районы Кама авылыннан, Аллага шөкер. Менә шулай ел сайын без бүтән авылдан, бүтән районнардан татарларны җыеп, алар белән танышабыз, күңелле генә бәйрәм үткәрәбез. Сәхнәдә җыр моң яңгыраганда, хатын-кызлар учак янына җыела. Бәйрәмнең төп күрке зур казанда пешкән ботка. Хуҗабикәләр аны пешерү серендә теләп әйтәләр. Нәрсә бирә халык? Шуны салабыз. Борчагы да барында, ите дә барында, бәрәңгесе дә бар, суганы да буланың. Нәрсә бирә, шуны салабыз да, йомыркалар сытабыз. Ул бик тәмле ботка булып чыга инде. Бәйрәм үзара дуслыкны, туганлык җепләрен ныгыта ди авылдашлар. Өлкән буын карга боткасының каян килеп чыккан йола икәнен дә яхшы хәтерли. Ул чәчүне менә шул ясны каршы алып, чәчү вакыты җиткәчтен каргалар кайта бит инде безнең. Шулар хөрмәтенә инде бу ботка безнең бу бәйрәм. Ботка пешкәч, халык сыйлана. Болында җыр бию, балалар тавышы тынмый. Бик казак, карга боткасы, казак, ойнабыз, җырлыйбыз. Гадәт буенча бу көнне авыл халкы җирдән муллык, күктән яңгыр, бай уңыш тели. Киләсе елларда да әлеге бәйрәмнең районда сакланачагына шик юк авылдашларның. Удмуртиядән Назир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Татар халкы көчле рухлы халык. Ул үзенең шәхесләрен барлый, зурлый, бердәм булып гомер итик, хөрмәтле милләттәшләребез. Исән-имин булыгыз.